biz ham. Менә хәзер сездә барлыкка килергә тиеш. Күренәме икән шуңа җавап бирсәгез иде. Минем хәзер күренергә тиеш сезнең Википедияның баш бите һәм демонстрация экраны сезгә күренергә тиеш. Шуңа җавап бирсәгез иде. Күренәме ул? Так, яхшы күренсә әйбәт. Димәк, менә сезнең белән беренче шундый практик дәрес үтәчәк бүген. Минем исем кабатлап әйтәм Хабил Сахабиев, мин шу Сәләт Вики мәктәбе, хәзерге уку-укыту сезонын сезгә алып бара торган Сәләт Вики мәктәбе проектының җитәкчесе. Һәм biz sizin белән инде менә бүген экватор дип әйтсәк тә була, 2 дәресне үттек. Менә бүгенге дәресне, практик дәресне мин сезгә алып барачакмын һәм тагын шушындый 2 практик дәрес калачак. Алар дәвамында без сезнең белән Википедия белән инде теоретик өлештән әкренләп практикага күчә башларбыз һәм алда булачак безнең кичкенә генә конкурслар. Шул конкурсларда катнашу турында һәм соңрак инде Сәләт Вики мәктәбенең командасына ничек так бу начар ишетелә. Так, яңадан начар ишетелә. Калганнар дагы зинһар карап карагыз әле, чатка языгыз әле. Начар ишетеләме? Яки ул Лилия башкаларга яхшы ишетелә, Лилия зинһар үзегезнең интернетны карап карасагыз. Димәк, һәм шулай итеп алга таба кушылып баралар һәм без сезнең белән инде башлап җибәрбез. Менә беренче мастер-класста хәтерләсәгез кемнәр бар иде, кемнәр YouTube'тан карады. Исегезгә төшереп үтәм, инде без YouTube'ка узган дәресләрнең видеоларын куйдык, видео язмаларын һәм аларны кемнәр карамады, бәлки иптәшләрегез карый алмагандыр, бәлки үзегез керә алмагансыз, аларны карый башласагыз була. Аларга сылтамаларны шулай ук мин җибәрдем безнең WhatsApp'тагы зур гына төркемгә. Һәм башлап җибәрик. Беренче булып нәрсә сезнең күз алдында тора, ул Татар Википедиясының баш бите. Менә аның адресы, әгәр дәген сез Татар Википедиясына ничек керергә белмисез икән, менә шулай итеп җыясыз, tatarwikipedia.org яки Яндекста, яки башка бер браузерда Татар Википедиясе җыйсагыз гына да моны табырга мөмкин. Шулай итеп үтәсез сез баш биткә һәм Тимерхан бәлки сезгә сөйләгәндер дә, менә монда бөтен җирдә сылтамалар Татар Википедиясе турында һәм монда берничә бүлек бар. Так, моны алып куеп торыйк әле. Һәм ул да булса көн рәсеме. Һәрбер Википедияның, һәрбер телдәге Википедияның шундый баш бите була, кайдан да төп яңалыклар, менә көн рәсеме, менә монда таныш булыйк. Википедия нәрсә булуы турында язганнар. Дөньяның 300 телендә бүлекләре булган Википедияның максаты турында. Җаваплыктан баш тарту. Менә бу көнне, ягъни мәсәлән 20 ноябрь бүген кирип карый аласыз, бәлки сезгә кызыктыр. Бүген нинди зур тарихта зур өлеш калдырган кешеләр туган, яисә бакыйлыкка күчкән, яисә һәм нинди вакыйгалар булган. Мәсәлән, Швеция парламенты Лиссабон килешүен ратификацияле, Кариб кризисы мәсәлән тәмам була. Катнашу турында монда Татар Википедиясыннан соңрак әйләнеп кайтабыз. Һәм сайланган мәкалә Википедияда билгеле бер периодтан соң сайланган мәкалә сайланып тора һәм ул алмашынып тора. Ул сайланган мәкалә инде барлык таләпләрендә үтәлгән, шундый зур, көчле, яхшы чыганаклары күп булган, яхшы энциклопедик телдә язылган, сылтамалары күп булган, шундый төркемнәргә кертелгән яхшы мәкаләләрне шулай укый аласыз. Монда җәмгыять турында, ягъни Википедияда катнашучылар, алар ничек тә булса үзара бит инде так, чат.
Практикта, менә сөйлим хәзер практик дәресләр без нәрсә эшләгәнне. Һәм җәмгыять, ул Википедиядә сезнең кебек катнашучылар бар. Алар инде кайчан да булса Википедиягә килгәннәр, анда өйрәнгәннәр, хәзер анда мәкаләләр даими рәвештә язып торалар. Һәм шушы алар бөтенесе бергә Википедия җәмгыяте дип атала. Менә тематик проектлар алып баралар, администрацияләйләр, төрледән төрле эшләр башкаралар. Һәм менә алар бөтенесе бергә Википедияның татар телле кулланучылар җәмгыяте дип атала. Сез беләсез, менә монда кызыклы фактлар, аннары соң кереп укый да аласыз, ачып Википедияны. Һәм вики кырларыбыз, һәм монда көн үзәгендәге темалар. Шулай ук һәм инде сайланган мәкаләдән кала әле шулай ук яхшы мәкаләләр исемлегенә дә эләгергә мөмкин. Сайланган мультимедиа проекты. Шулай итеп, һәм тугандаш проектлар. Бәлки шулай ук Тимерхан сезгә сөйләп киткәндер. Безнең Википедия бердән-бер ул вики проектлардан бердән-бер генә түгел, зур Викимедиа гаиләсенең Википедия ул бер генә проекты, һәм менә монда Викиверситет, Викиҗыентык, Викикитап, Викимәгълүмат, Викиөзек, Викисәфәр һәм һәр берсе турында кыскача гына мәгълүмат. Һәм инде Википедия белән танышканнан соң, бәлки вакыт калса, без аларны сезнең белән карап үтәрбез. Һәм алга таба. Беренче, мин карап китәргә киңәш итәм, менә минем инде монда ачык. Википедияның төп 5 кагыйдәсе бар. Һәм инде Википедияның башка принциплары эшләгәндә Википедиядә сез шушы 5 принципка һәрбер катнашкан кеше таянырга тиеш. Так, ау? Нинди дә булса сорау булдымы? Яки ул ялгыш кушылган микрофон идем. Википедия ул ирекле энциклопедия. Менә монда озынрагын укый аласыз. Ягъни Википедия ул китап түгел, каталог түгел. Сары пресса, желтая пресса дип әйтәләр бит. Ул желтая пресса түгел, ул ниндидер берләшмә түгел, ул альманах түгел, ул мәгълүмат җыентыгы. Википедия ул энциклопедия. Һәм инде мәкаләләр язганда, үзегезнең мәкаләләрне формалаштырганда, анда язу стиле ул энциклопедик стиль булырга тиеш. Ягъни мәктәптә яза торган, иншалар анда мәктәптә яза торган башка эшләр кебек әдәби стильдә языла торган түгел. Игътибар итсәгез, монда күбесенчә коры дип әйтимме соң инде һәрбер факт һәм фактка анда китерелгән чыганак һәм төрле бүлектә менә шулай гына бара. Ягъни анда үзеңнең ниндидер уй хис кичерешләр һәм шундый әйберләр әдәби әсәрләрдән аермалы буларак уйлап чыгарылган әйберләр монда Википедиядә кабул ителми. Андый өлешләр була торган мәкалә язасыз икән, ул мәкалә инде тиз арада Википедиядан юкка чыгарыла. Бу беренчесе булды. Икенчесе, Википедия мәкаләләре нейтраль караштан языла. Бу күбрәк ниндидер катлаулы үзе тирәсендә катлаулы фикерләр, капма-каршы фикерләр, капма-каршы сүзләр тудыра торган темаларга кагыла. Мәсәлән, анда дин темалары, ниндидер булса сугышлар темалары, ул темалар тирәсендә әлбәттә сәясәт темасын турында. Анда мәсәлән бер сәясәтчене мисал итеп алыйк, бер сәясәтче ошарга мөмкин кемгәдер һәм мәкаләне язганда ул мәсәлән анда мәкалә аның турында бар, мәкаләгә бер җөмлә өстәп куя, бу начар сәясәтче дип. Икенче берәү килә дә карый бер сәясәтчегә мәсәлән бу яхшы сәясәтче дип саный һәм ул җөмләне бетереп ата дагын, бу яхшы сәясәтче дип өстәп куя, бу яхшы кеше дип. Икенче тагын берәү килә дә бу начар кеше дип өстәп куя. Шундый әйберләр булмас өчен Википедия нейтраль караштан языла, ягъни анда ниндидер сыйфатларны санау, ниндидер объектив булмаган сыйфатларны санау кабул ителми. Так, менә мөхәррирләрнең шәхси тәҗрибәләре, аңлаулары һәм фикерләре монда урынсыз дигән.
Wikipedia менә бу пунктка күчәбез алга таба. Википедияның эчтәлеге ирекле, аңа һәркем яза, булган язуларны үзгәртә, куллана һәм тарата ала. Әлбәттә, шушы 5 принципка таянган, теләсә кайсы кеше Википедияның эчке кагыйдәләрен бозмаган, теләсә кайсы кеше Википедияга язарга хокуклы. Шуңа күрә дә инде ул ирекле энциклопедия дип атала. Аны уку гына түгел, андагы материалларны куллану гына түгел, аны әле төзәтү дә, андагы мәкаләләрне үзгәртү һәм булмаган мәкаләләрне язу да шулай ук ирекле. Һәр теләгән кеше, әлбәттә, Википедияның эчке кагыйдәләрен истә тотып, моның белән шөгыльләнә ала. Авторлык хокукларын исәптә торырга кирәк һәм плагиатка күчмәскә инде гадел кулланыш мәсләге. Шулай ук бу сылтамаларның барысы буенча да үтеп карарсыз. Шу принципларны истә тотканда һәм Википедияга теләсә кем яза ала. Так, алга таба үзгәртүләр кертүче мөхәррирләрнең бер-берсе һәм эшләре белән ихтирамлы булулары көтелә. Ягъни, башка инде сер түгел, игътибар иткәнегез бардыр, башка социаль челтәрләрдә, анда ниндидер видеохостингларда кайдадыр сез күргән мөмкин, кайчан эчке платформаның эчендәге кешеләр бер-берсе турында начар сүзләр яза, бер-берсенә нәрсәдер гаепли һәм шул рәвешле ниндидер негатив тудыра. Википедияда төзәтүчеләр шулай ук күп, шулай ук алар ничектер аралашалар, бу мәкаләне төзәткәндә ниндидер фикерләр алышалар. Аның өчен әле бәхәс бите бар, мин сезгә аның турында шулай ук сөйләп китәрмен. Соңрак шунда сөйләшкәндә бер-берең белән ихтирамлы булырга кирәк. Бу әлбәттә Википедияның мәсәлән татарча бүлегендә 236,511 мәкалә бар һәм аларны язучы кешеләр үзара әлбәттә аралашалар һәм аралашканда алар инде бер-берсен хөрмәт итәргә тиеш, чөнки монда без барыбыз да тигез. Һәм шулай ук соңгы бик кызыклы принцип — Википедияның үзгәрми торган кагыйдәләре юк. Үз кагыйдәләре һәм киңәшләре бар, ләкин бу кагыйдәләр, киңәшләр ниндидер һавадан алып, менә хәзер һавадан алып куелган да, менә хәзер шулай булды, киләчәктә беркайчан да үзгәрмәячәк дигән фикер түгел. Әгәр дәгән инде Википедияда язучылар кайчан да булса килешеп берәр кагыйдәне үзгәртергә яки алып атырга, яки яңаны өстәргә җыеналар икән, аларга русча әйтмешли флаг в руки. Аларга бернинди каршылыклар да юк. Менә бу төп кагыйдәләр һәм шушыңа нигезләнеп инде мәкаләләрне инде ниндидер күзаллау барлыкка килгәндер дип уйлыйм. Ничек якынча Википедияга язарга. Һәм күчәбез сезнең белән шулай ук кызыклы бүлек Википедия нәрсә түгел. Менә бу чем не является Википедия дигән рус телендәге мәкаләнең кыскача тәрҗемәсе һәм менә монда кыскача гына язып үткән. Кәгазьгә язылган энциклопедия түгел, бу беренчедән. Икенчедән, ул сүзлек түгел. Анда теге ниндидер татарча, русча, инглизчә яки башка телләрдән сүзләрнең тәрҗемәсен генә язу ул дөрес булмаячак. Үз фикерләрегезне тарату өчен урын түгел, ул реклама чыганагы түгел, ул көзге медиа файллар, сурәтләр яки сылтамалар саклагыч түгел, сүзләр баз түгел, блог түгел, ул исемлек түгел, дәреслек түгел, күрәзәче коралы түгел, ул гәҗит түгел, ул мәгълүматлар тупламасы түгел, ул цензурага дучар ителми. Википедия шулай ук анархия түгел, әле генә карап үткән бер-беребезгә ихтирамлы булу кагыйдәсе, менә шуны инде менә шу бүлекне контрольдә тотам, менә монда шулай үтеп китә аласыз. Википедия ул демократия да түгел, бюрократия да түгел, сугышкыр да түгел. Википедия мәҗбүри дә түгел шулай ук. Википедияга язуны беркем мәҗбүр итми, әгәр дә сез кулланасыгыз килә икән, укый аласыз, әгәр дә язасыгыз килә, яза аласыз. Һәм менә монда яңа мәкалә язу, шулай ук ике кызык ярдәмче мәкаләләр. Менә Википедия яңа мәкалә язу, буларны карап үтәбез дә һәм алга таба.
Менә монда инде тәртипләп күрсәтелгән. Әгәр дә сез утырып Википедиягә яңа бу һаман теорияле Википедиягә яңа мәкалә язарга уйладыгыз ди. Энциклопедик теманы сайлыйсыз башта. Нәрсә турында, чөнки башта белергә кирәк теманы. Нәрсә турында сез язарга телисез. Аның исемен сайлыйсыз һәм дөрес итеп башлап җибәрәсез. Менә монда башлау турында берничә мисал китерелгән. Инде тема һәм темадан соң гадәттә менә игътибар иткәнегез бардыр. Тема, мәкаләнең исеме, мәсәлән, булсын ул балык, булсын ул мәсәлән берәндәй тарихи шәхес, шул исеме языла дагы, сызык куела һәм билгеләмәсе, һәрвакыт билгеләмәсе кеше булса, тарихи шәхес була икән, шәхеснең кем булганы, ниндидер билгеләмә икән, аның зуррак аңлатылган билгеләмәсе, аңлатмасы. Менә шулай ук менә монда да Татарстан Республикасы күрәсез мәкаләсендә һәм нәрсә ул Татарстан Республикасы. Һәм Эратосфен нәрсә ул һәм нәрсә ул Эратосфен турында язып киткән. Менә шул дөрес итеп башлау. Мәкалә язу, менә шу принципларга нигезләнеп, ул инде нейтраль караш, без бая карап үткән. Оригиналь эзләнүләр, ягъни сез мәсәлән мәктәптә яки институтта да, университетта сез ниндидер эзләнүләр үткәрдегез, мәсәлән, ниндидер анда кабер ташларына тап булдыгыз да, авылда сез аны эзләдегез, тикшердегез һәм андагы язуларны укып, бу кабер ташлары 500 ел элек барлыкка килгән дигән фикергә килдегез һәм моның турында Википедиядә язу урынлы булмаячак. Чөнки бу сезнең шәхсән эзләнүләрегез, Википедия оригиналь эзләнүләр бастыру урын түгел. Һәм тикшереп булучанлык, аның турында инде бер көнне безгә Анна Бирюкова сөйләде. Шулай ук хәтерләсәгез, ул сезгә чыганаклар турында сөйләде һәм һәрбер чыганакны, сез сорауларга да җавап бирдегез, һәрбер чыганакны, һәрбер китерелгән фактны чыганак белән беркетергә кирәк. Мәкаләләрне укучы кешеләр шул чыганак буенча китеп, моның дөрес икәнен белә алсын өчен. Шулай ук кулланылган әдәбият, әлбәттә, чыганакларны күрсәтергә кирәк ахырда. Кулланырга гына түгел, аларны ахырда менә шуннан алдым дип кулланырга да кирәк. Бизәгез, рәсмиләштерегез. Менә монда викиләштерү дигән бүлек һәм сурәтләү, ул кайбер урыннарда, мәсәлән, күргәнегез бардыр. Менә язасыз да мәкаләдә менә шундый зәңгәр төстәге сылтама, эчке гиперсылтамалар, бу бер мәкаләдән икенче мәкаләгә шундый гиперсылтамалар. Менә шундый кара төсләр белән кирәкле урыннарны курсив белән язып чыгу, шулай ук рәсемнәр өстәү, бизәү һәм категорияләргә кертеп була. Мәсәлән, менә теләсә кайсы битнең иң астына төшеп китсәгез, менә төркем һәм менә монда төркемнәргә кертеп була төрле-төрле. Башка телдәге мәкаләләргә өстәп була. Мәсәлән, менә шушы битнең башка телдә 50 телдә игезәкләре бар. Ул күп мәкаләләрнең төрле телләрдә шулай ук игезәкләре бар. Һәм башка мәкаләләргә, әйткәнемчә, менә мондай зәңгәр гиперсылтамалар белән бәйләү һәм инде әгәрдәген сезгә шушындый кызык моментны күрсәтеп китәсем килә. Википедиядә бар һәрбер күп телләр, әйткәнемчә, 300-дән, башта сезнең белән карап киттек, 300-дән артык телдә языла һәм һәрбер телдә булырга тиешле мәкаләләр җыентыгы бар. Алар инде озак вакытлар дәвамында җыелып килгәннәр һәм әгәр дә сез мәкалә язганда, анда, мәсәлән, мәкалә язасыгыз килә, ләкин тема таба алмыйсыз икән, менә шулай итеп күчеп, инде булар унысы да бар. Мәсәлән, дөнья тарихы, җир, математика, мәдәният, сәнгать, тел, тереклек, технология, фәлсәфә һәм фән. Төп 1000-гә күчсәк, мәсәлән, географиядан 12 мәкалә, җәмгыятьтән, менә монда бөтенесе зәңгәр төстәгеләр, алар язылган мәкаләләр. Менә бу инде сайланган мәкалә дигән сүз, жирный шундый шрифт белән аерым билгеләнгән
һәм җәмгыять, сәнгать, фәлсәфә. Менә кайда, менә шундый бүлекләрдә күрәсез икән кызыл төстәге мәкаләләр. Мәсәлән, бизнеска китеп карыйк. Бизнес бите төзелә. Сез әлегә ясалмаган, язылмаган биткә кердегез дигән. Ягъни дә бизнес дигән битне, бизнес дигән мәкалә әле татар телендә юк. Менә шулай итеп китеп, кызыл төстәге мәкаләләрне сез яза аласыз. Шулай ук 4000 мәкалә менә монда мәсәлән. Менә монда күп кыш сәнгате, проза, күп кенә мәкаләләр монда әле язылмаган. Төп 10,000 дә инде әйтәсе дә юк. Анда шулай ук бик күп мәкаләләр. Аларның кайберләре татар теленә тәрҗемә дә ителмәгән. Менә бу мәкаләләрне табып тәрҗемә итеп менә булар күрәсезме? Булар мәсәлән Дональд Ойхеп дигән кеше турында мәкалә һәрбер телдә булырга тиеш 10,000 мәкалә исеменә керә, ләкин татар телендә әле ул юк. Менә Зигмунд Фрейд мәсәлән бар. Һәм инде әкренләп мәкалә язу, менә Википедияга шулай ук кем яза ала, нәрсә яза ала, бу шулай кызыклы бит, моны карап чыга аласыз. Һәм без сезнең белән мәсәлән хәзер танышып карыйк. Мәкаләне менә бер мәкаләне генә, исемә төшкән бер мәкаләне генә ачтым. Һәм башыгызга килергә мөмкин иң беренче чиратта яңа мәкалә язу түгел. Иң беренче чиратта әле ул булган мәкаләләрдә ниндидер хаталарны төзәтү. Һәм чатка зинһар язып кына алыгыз әле, барда әйбәт ишетеләме, барда әйбәт күренәме? Алайса монда сезне күреп булмый, шуңа күрә үз-үзем белән генә сөйләшеп утырган кебек хис итәм кайбер вакытта. Ишетелә? Яхшы. Сораулар булса шулай ук чатка яза аласыз яки микрофоныгызны кушып сорауларны бирә аласыз. Бу нейрон, бу мәкаләне мин кайчандыр үзем шулай ук Вики мәктәптә катнашучы булган вакытта язган идем. Ул татар теленең сайланган мәкаләләре исемлегенә керә, ләкин әле ул язылып бетмәгән. Һәм менә шундый зур мәкалә, ул тәрҗемә ителгән дә, кайбер телләрдән тәрҗемәдән җыелганда мәкалә. Һәм мәсәлән, монда берәр җирдә күз алдыгызга китерегез. Менә монда өтер юк ди. Өтер төшеп калган. Менә монда санап киткән бик титуллар исемлеге. Нейрон Клаудиус Цезарь Германик өтер, Бийек Понтифик өтер, Трибун хакимияте кулына 14 мәртәбә өтер, император хакимияте 13 мәртәбә тапшырылган өтер. Менә монда күз алдыгызга китерегез, сез күрдегез мәкаләне укып утырганда бер җирдә өтер төшеп калган. Сез беләсез, татар теле грамматика кагыйдәләре буенча, пунктуациясе кагыйдәләре буенча монда өтер булырга тиешлеген, ләкин өтер ничәптер язган вакытта яки игътибарсызлыктан яки башка сәбәпләр белән төшеп калган. Без нәрсә эшлибез? Иң беренче чиратта безгә минем инде кирелгән, менә мәкаләгә кайтасыз да, кирү дигән җиргә басырга кирәк. Менә кирү һәм кулланучы исеме. Моның турында инде Тимурхан сезгә сөйләдем дигән һәм хисап ясамагыз юк икән, әгәр дә сез әле учетный запись, ягъни татарча сан хисап язмасы юк икән, монда Википедия проектына керү, ул бик җиңел, монда регистрация үтәргә, исем, пароль 2 мәртәбә һәм почта. Почтаны хәтта күрсәтмәсәгез дә була. Минем инде монда браузерда сакланылган һәм алга таба кирип китәм һәм күрдем мин монда мәсәлән, менә бу җирдә өтер юк. Күз алдыгызга китергез юк дип. Һәм мин анда өтер өстәргә телим. Нишләргә? Википедияда дөресен әйткәндә 2 төрле редактор бар. Берсенең гадиерәк, без беренче чиратта үзгәртү дигән редактор белән эшләячәкбез. Һәм икенчесе инде кемнәр бераз эшләп ияләнделәр, беренче редакторга, ул икенче редактор. Ансы әзрәк катлаулырак Викикод белән эшли торган. Һәм басабыз үзгәртүгә. Шулай ук исегезгә төшерәм, бу очракта сезгә кергән булырга кирәк үзегезнең хисап язмагызга. Әгәр дә хисап язмагызга кермисез икән һәм ноутбуктан яки компьютердан яки телефоннан утырган вакытта тик торганнан гына үзгәртүгә басасыз икән һәм
Sizin başta барлыкка килә икән шундый фикер. Мин кермичә генә мин үземнең хисап язмасына кермәдем. Моны кем үзгәрткәнне белмиләр, теләсә нәрсә үзгәртәм дигән фикер барлыкка килә икән. Сез ялгышасыз. Чөнки әгәр дә сез кермисез икән, сезнең IP адресны саклап калачак. Сез үзгәргән вакытта. Һәм игътибар итегез, нинди үзгәрешләр кичерде монда бит. Бу гап-гади яки Google документларда бәлки кемнеңдер эшләгәне бардыр, яки Word документтагы шикелле гап-гади редакторга әйләнде. Мәсәлән, менә монда үтер юк иде ди. Мин килдем дә үтерне өстәп куйдым. Килеп чыгышы менә мәсәлән, күз алдыгызга китерегез. Менә Microsoft Word редакторын һәм күз алдыгызга китерегез, искә төшерегез, анда менә шунда өстә бөтен инструментларда. Википедияда да шулай ук менә монысы кире кайту. Мәсәлән, янда бетереп язган идем бит. Менә кире кайту. Кызыл юл ул менә шулай бүлек башы балачак һәм менә шундый бүлекләр һәм кичкенәрәк бүлекләр. Менә өстәү кызыл башы мәсәлән өстәргә мөмкин. Менә монда нинди шрифт белән язарга, калын шрифт, авышлы шрифт. Мәсәлән, анда күз менә Agena Barb шрифтын безгә кирәк тә Agena Barb сүзен гади шрифтка әйләндергә, бетердек, ул гадигә әйләнде. Шулай ук кире кайтару өчен аша чыгарабыз да аны, калын шрифт белән куябыз. Менә монда игътибар итсәгез, мәсәлән, инде алайса ярар булсын, каянда Caligula һәм менә игътибар итегез. Монсы булды төрле шрифтлар белән күбрәк баса аласыз икән, монда индекслар белән, код белән, зуррак, телдә, азрак, ваграк һәм шулай. Монсы шрифтлар белән эшләү. Монсы аңлашылгандыр дип уйлыйм. Менә бүлек башы белән дә ясап күрсәтим. Мәсәлән, менә безгә текстны яздык һәм без күрәбез, кайбер җирләрдә бүлекләрне аерымлап чыгарып була. Һәм без менә булай итәбез дә кызыл юл, бүлек башы күреп чыгасыз, күреп торасыз. Үзеннән үзе зурайды. Килеп чыгышы. Менә шулай итәбез һәм ул сакланып кала. Бүлек башы, шулай ук өстәмә бүлек башы, менә ул кичкенә мәсәлән. Нейрон һәм Агриппина менә аны зур кичкенәрәк бүлек башы дип ясап куя алабыз. Өстәмә бүлек башы. Аннары игътибар итерсез, монда шунсы уңайлы. Википедияның менә мәкаләдә анда беренче нидән соң, мәсәлән, менә беренче башыннан соң менә мондай зәңгәр төстәге эчтәлеге бар, кыска гына. Менә бу эчтәлек автоматик рәвештә менә шу бүлек башлары буенча шул эчтәлекне автоматик рәвештә ахырда ясаячак. Һәм тагын бер киләсе инструмент ул сылтама өстәү. Мәсәлән, Рим сүзенә менә монда сылтама бар име, ләкин без уйладык өстәргә кирәк дип тагын астарак берәр менә монда Рим сүзе бар. Без аны дагын зәңгәр төс белән бүлеп куясыбыз килә ди. Ягъни, ләкин гадәттә истә тотыгыз, киләчәктә анда Википедияда язганда менә мондай зәңгәр төстәге эчке мәкаләләргә гиперсылтамалар, алар сүзнең беренче тапкыр очраганда гына кулланыла, икенче тапкыр очраганда инде кулланылмый. Ләкин без менә мәсәлән бу Рим сүзенә дә Рим мәкаләсенә сылтама өстәргә булдык. Ул менә шулай итеп бүлеп чыгардык. Сылтама, менә бу сылтама дигән җиргә бастык һәм Рим сүзен ул үзе автоматик рәвештә эзли дигән, сез кайсы мәкаләгә сылтама куясыгыз килә. Мәсәлән, Риметия түгел, безнең куясыбыз килә Рим, Италия башкаласы шәһәр дигән җиргә. Без аны үзгәртә алабыз, шулай ук без аны саклап куя алабыз. Шул һәм тамам. Һәм ул менә шундый булып калды. Алга таба чыганакка җибәрү.
Так, монса без гипер сылтамаларга күчкәндә карабыз. Монса әлегә артык кирәкле инструмент түгел. Менә монса. Игътибар итсәгез, так бу мәкаләдә юк инде. Исемлекләр төзеп була. 1, 2, 3 дигән пунктлар төзеп була. Менә тамга белән бу шараны киметеп куеп була һәм башкалар. Сүрәтләр һәм медиа өстә була. Мәсәлән, так. Media fayllarını mesela münazide bulam. Ne bu bizning wiki səfərlərdən media fayllar tek yanadan kiritib bula. Həm şulay o qaragız menə monda məsələn rəsmlər var. Məqalə motorraq bulsun üçün menə şulay rəsmlər üstənlə həm istəgəndə biz onlarını гадәттә менә Suret һәм медиа üstəv degen yerdən izləyibез. Məsələn, Neuron degen media fayllar. Bu media fayllar izlənə Wikipedia'nın özünün şunday içki Wikisklad degen özünün zor bazası var. Qayda bütün fotografiyalarda siz bütün fotografiyalardagı buшлай куллана аласыз. Ягъни кайракта бит аларга авторлык хукуклары кагыла. Әмма монда wiki skladка кертелгән һәрбер мәкаләгә без инде wiki skladка кертелгән һәрбер фотографияны без инде бушлай куллана алабыз. Һәм менә шу әйтеп, мәсәлән, бу җиргә өстисе килде ди безнең сүрәт һәм без анда мәсәлән Neuron дибез дә Neuron. Так. Менә мәсәлән так бу сүрәтне куллану biz менә күрдегез монда Агриппина дигән һәм менә монда мәсәлән бу бүлектә Neuron һәм Агриппина турында язылган һәм без менә шунда өстәп куя алабыз. Так, сүрәт Neuron һәм Агриппина. Бу сүрәтне куллану так. Менә шу әйтеп алабыз дагы. Һәм нәрсә язылган булачак анда? Агриппина. Кеше Агриппина һәм Neuron. 54-нче еллар тирәсе. Кертеп кую. Менә ул һәм менә ул монда сакланып та калды. Так, менә шулай итеп безнең өстә була монда калыплар да өстә була. Калыплар һәм җәдвәлләр белән без сезнең әле күбрәк менә монда математик формулалар, химик формулалар, музыкаль нотациялар, җәдвәлләр һәм калыплар турында без сезнең белән инде катлаулы wiki кодлы редактор турында сөйләшкәндә карап китәрбез. Так, монсы Безнең мәсәлән монда Neuron дигән сүздә игътибар иткәнегездер, о хәрефе өстендә сызык бар. Гади генә язганда без аны үзебезнең клавиатурада таба алмаска мөмкин. Без шуңа күрә менә монда төрле телләрнең, мәсәлән, латин киңәйтелгән латин теленә басабыз да о хәрефен эзлибез. Так. Һәм сызыклыгына монда әле сызыклыгына да юк. Монда сызык һәм басым Ниле. Алайса башка телдән булгандыр. Һәм менә шуннан инде алганыча менә грек алфавиты, лаос, тай,
Gujarati һәм Канада ижик язуы, мәсәлән, Канада халкының язуларын кулланырга кирәк дип, бу инде сирәк очраклар, бу инде ниндидер махсус мәкаләләр язганда, менә шундый билгеле, шундый билгеләрне куллана аласыз. Һәм әгәрдән сезнең сораулар туа икән, онытып җибәрәсез икән, нәрсәләр турында менә монда белешмә дигән әйбер бар. Төймәләр җыелмасы, программа тәэминишкә бәяләмә. Менә монда төркемнәр. Төркемнәр. Мәсәлән, монда инде төркемнәр игътибар иткән булсагыз, менә монда аста төркемнәр дигән җир бар. Кайда әле ул? Монда күренми икән. Төркемнәр, ярый, төркемнәр белән без сезнең белән шулай ук вики редакторны өстәгәндә өйрәнербез һәм телләр, мәсәлән. Башка телдә бу бит белән бәйле ниләр, мәсәлән, испан телендә бәйле булган мәкаләләр исемлеге һәм башкалар. Без сезнең белән шулай ук сөйләшеп киткәнек, менә мондадан карап буланы, мәсәлән, рус телендәге нейрон турында мәкалә, инглиз телендә һәм башкалар. Һәм ахырдан менә сез үз төзәтмәләрегезне кертегез, һәм инде кертеп бетергәннән соң сезгә бит инде булай гына чыгып китә алмый, сезгә буларны сакларга кирәк. Шулай ук Word документындагы кебек. Менә монда шуңа күрә зур кнопка безнең үзгәрешләрне саклау дигән. Без аңа бассак, ләкин чыгып китми әле. Гадәттә беренче тапкыр эшләгәндә, сезнең мәкаләләрне төзәткәндә, менә шу кертелгән үзгәрешләрне тасвирлагыз дигән сүз чыга. Моңа беләсезме, игътибар беренче этапларда эшләгәндә игътибар итәргә кирәк, чөнки әле сез Википедиядә беренче генә тапкыр киләсез һәм сез төзәткән һәрбер мәкаләне тәҗрибәле редакторлар карап чыгачаклар, килеп әллә нәрсәләр язып тутырмады микән бу кеше дип. Һәм шул вакытта аларга җиңелрәк булсын өчен, сез мәсәлән язып куя аласыз, мәсәлән, үтер өстәдем дип. Үтер өстәдем. Һәм башкалар. Әгәр дә сез менә шундый вак әйберләрне генә төзәткәнсез икән, бу кеше төзәтмә дигән пунктка баса аласыз. Һәм әгәр дә зур төзәтмә, мәсәлән, сез анда килеп чыгышына өстәмә тагын бер бүлек, тышкы анда ички сәясәт турында язган, ләкин тышкы сәясәте юк, тышкы сәясәте дигән зур бүлек яздыгыз ди. Ул очракта инде монда язырга кирәкми. Һәм монда, мәсәлән, тышкы сәясәте турында өстәдем дип язачаксыз. Һәм менә монда бар кнопка. Бу битне күзәтү дигән, сез үзегезнең инде хисап язмасын булдыргач, учетный запись була русчасы, татарча хисап язмасы. Шул хисап язмасын булдыргандан соң сезгә күп кенә функциялар ачыла, мәсәлән, анда бер-берегезгә катнашучылар белән аралашу, хат җибәрү һәм башкалар. Һәм шулар арасында сезнең күзәтү исемлеге дигән, сезнең үзегезгә ошаган мәкаләләрне яки үзегез язган мәкаләләрендә булырга мөмкин, сез күзәтеп бара аласыз һәм менә сезнең ул мәкаләләргә кергәчтен, менә бу җирдә күренә микән, белмим, юк микән, ак төс астыннан зәңгәр төс булып күренеп тора ул. Ягъни бу мәкаләне үзгәрткәндә, кемдә булса үзгәртсә, ниндидер үзгәрешләр кертсә, рәсемнәр өстәсә һәм башкалар булса, сезгә нигә үзегезнең электрон почта дип әйтсәк дөрес булмас, инде монда бер яңалыклар дигән бүлек, шунда сезгә барысы да килеп торачак бу турыда. Һәм мәкаләне ягъни төзәттек һәм үзгәрешләрне саклауга бастык. Сезнең төзәтмәгез сакланган булды. Һәм менә күзәтү исемлеге, әйткәнемчә, менә күзәтү исемлеге, менә бу мин моны күзәтеп торам дигән сүз. Сайланган рәтенә, менә күзәтү исемлегенә бәлки, ягъни без баса алабыз. Нейрон мәкаләсе бар икән минем күзәтү исемлегендә. Һәм менә төркемнәр турында ничек Викикод белән эшләргә, ничек сылтамалар өстәү турында без сезнең белән инде киләсе дәресләрдә сөйләшербез, бүгенгә инде озакка китте. Һәм монда менә яңа мәкалә ясау турында күрсәтәсе идем сезгә, инде озакка китте вакыт. Һәм сезгә менә өй эше итеп, менә монда
Койдалы соңгы үзгәрешләр дигән җирдә Википедиядә шунсы да уңайлы, менә әйтеп китим әле. Һәрбер сез үткән әйбер, Мәҗитова Галия дигән кулланучы төзәткән нәрсәдер. Менә мин төзәткәндән күренә. Википедиядә һәрбер үзгәргән өтер, һәрбер керткән, хәтта буш арага кадәр мәкаләләрне инде әйтеп тә тормыйм. Алар барысы да сакланып баралар һәм менә шулай сез Википедиядә барлык әйбернең тарихын карап китә аласыз. Бөтенесе дә шуңа күрә вандализм белән шөгыльләнү Википедиядә кирәкмәс эш, чөнки мәсәлән, без монда нәрсәдер бозганлык икән, аны артка тиз генә тарих буенча артка тиз генә кайтарып була. Санкциялар инде сезгә каршы кулланычак, көчле булачак. Сезне гапади штрафка тартудан алып, инде административ гына түгел, ничек дип атала әле, тагы да катгыйрак сезгә санкциялар кулланырга мөмкиннәр. Соңгы үзгәрешләр һәм менә монда беләсезме, яңа башланган хисап язмаларын дагы күзәтеп була. Шуңа без инде киләсе дәрестә кемнәр регистрация үткән, кемнәр ягъни хисап язмасын булдырган, аларны карап үтәрбез. Менә шуннан, шуңа күрә сезгә үй эше булып беренчедән менә шунда чыгыйм әле. Менә сез кергәндә шушындый бит тора, шундай бер торадыр, сез хисап язмагызга кермәгәнсез. Керү дигән җиргә басып, менә монда Википедия проектына керү дигән җирдән регистрация үтеп, һәм инде берәр мәкаләдә анда үтерне күрәсез икән, гади генә хата төзәтсәгез дә була. Күрмисез икән, ничектер анда үзегез бетереп, яңадан шуны ук өстәп карап, шулай әзрәк эшләп карый аласыз, ни белән, гади Википедиядагы үзгәртү редакторы белән. Һәм бүгенгә шулар, катнашканыгыз өчен барыгызга да рәхмәт. Инде киләсе дәресләрдә кодлы редактор белән эшләп карарбыз, чыганаклар өстәп карарбыз һәм мин сезгә киләсе дәрестә конкурслар турында да сөйләп китермен. Чат. Моңа кадәр барысы да ишетелгән идеме? Чатка языгыз әле зинһар. Язилә, син кул күтәргән идеңме? Әгәр сорау була икән, сорауны бирә аласың. Сорау бармы? Язилә кул күтәргән, ялгыш басылдымы? Ярар, алайса сорауларыгыз булса, WhatsApp-тан дагы шулай ук бирә аласыз, сорауларыгызны яза аласыз миңа яки Элинага һәм киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Стоп,